Россия язучылар бірлігі Татарстан язучылар бірлігін үз қонаты астына алырға тілей. Бұл турыда илкүләм ұйышма вәкілі Facebook'ta yazып шықты. Әлігі яңалық интернет шығанақларында қаршылықлы фикірлер тудырды. Россия бірлігіне қушылу кемге тұшлы. Эфирда Тояны нұқтас тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәмсіз. Хайырлы кеш мөхтәрәм қонақлар, қағидаларынан да таныштырып өтейік. Алда яңғырған фикірге мөнәсәбәтне түймелер аша білдіре аласыз. Қызыл килешмә билгесе, яшел килешу һәм ак нейтралитет билгесе. Данил әфәнде, иңлек сездән сорап киттек инде. Менә кайдан чыкты әлеге яңалык һәм ни өчен ул менә хәзер калкып чыкты? Чөнки моңа кадәр Татарстан язучылар берлеге аерым үз дәүләтендә яши иде дип әйтик, мөстәкыйльлеген һәм менә сездән ишетәсе килә. Менә бу яңалык чын мәгънәсендә кайда барып тоташа? Мине 13 ноябрь көнне Россияның Язучылар бірлігі рәисе Иванов Николай Федорович үзенә шақырды. Ике бірлік турында біраз гына сөйләшеп алайык дип. Анда тәрҗемә, уй әсәрләр турында да сүз барга тиеш иде. Мин 17 көнне аның белән очраштым. Шушы очрашу вакытында без инде ике оешманың эшләгән эшләрен, уңышларын да шул ук вакытта әле эшлисе алда торган планнарыбыз белән дә уртаклаштык. Һәм инде Мәскәүдә бик күп язучылар оешмасы бар. Бик хисап язучылар оешмасы ул 90-нчы елларда СССР язучылар оешмасы таркалганнан соң бик күп булып бүленеп чыктылар. Әмма ләкин менә шушы оешмаларны үзләренең яшәешен үзгәртмәенчә, үз уставлары, үз дөньялары белән ассоциация ясап, бер кулга җыярга, бер оешмага җыярга. Алар үз уставлары, үзләренең шушы финансовый мөмкинчелекләре бөтен әйберләрен үзләрендә калдырып, Россия язучылар берлегендә менә шушындай бердәмлек оештырырга. Ул шул ук Россия язучылар оешмасы да, Татарстан язучылар оешмасы да, иҗтимагый оешма, аларның вәкаләтләре икесенеке дә бер, алар бер үк статуста тора торган оешмалар. Менә шушы мәсьәләдә ул минем фикеремне сорады. Минем фикерем мондайрак булды. Россия язучылар, бигрәк тә Мәскәү, ана инде бүгенге көндә Башкортстанда, безнең күрше Марий Элда, шул вакытта чуашлар да анда торалар. Алар үз уставлары белән яшиләр, үзләренчә яшиләр, ничек яшәгәннәр, соңгы елларда шулай яшиләр. Һәм инде минем фикерем шул булды. Мин бу фикерне кайтып үземнең язучыларыма җиткерергә тиешмен. Без фикерләшергә тиешбез. Келешектә сезне дә без үзебезгә чакырбыз, үз фикерегезне үзегезнең телегездән аңлатырсыз дип, без матур гына сөйләшүләр алып бардык. Монда бит әле нәкъ менә шундый да мәсьәлә туды, күпләр әйтләр, менә безнең белән киңәшләшкән кеше булмады дип. Һәм инде шул ук Facebook'та бу хәл ителгән мәсьәлә буларак ни өчен тәкъдим ителде соң алайса? Бу бит инде әле хәл ителмәгән, монда бит әле сөйләшү дә булган, сез дә шулай дип әйтәсез. Ни өчен шундый каршылыклар һәм башка төрле фикерләр туа бу чакта? 2016 елда 18-нче корылтайда миңа язучылар у вәкаләтне бирде. Менә шушы, менә минем кулымдагы устав белән мин ниндидер финансовый әйберләр һәм шул ук вакытта төрле оешмалар белән сөйләшүләр алып баралам. Миңа андый хокук бирелгән. Әмма ләкин мин анда кайткан хәбәрне үземнең язучыларыма җиткергә тиеш. Һәм бу мәсьәләне алар хәл итәргә тиеш. Газинур әфәнде, сез ничек кабул иттегез әлеге яңалыкны? Әлбәттә, бу ничектер көтелмәгән хәбәр булды безнең өчен. Һәм монда бәлки әле Дарилнең мөнәсәбәте түгел, бәлки Мәскәү тарафының Facebook'тагы язуда сәбәпче булган, анда җилләрне җыю дигән ниләр төшенчәләр килеп кергәндәйме. Бу шундый аңлата, бу ничектер инде без теге үзебезнең ихтиярда, үзебезнең теләк белән без каядыр барып керергә тырышабыз дигән. Ул шундый тойгы туды. Чөнки шәрехләмә юк базарда, әйбит. Һәм халык әйбит көтмәгәндә, һәм дөресен әйткәндә, менә ничектер аның вазгыяты да мондый
Кораллар кабул итәргә мондый эшләр белән шөгыльләнә торган түгел, безнең әйткәндә. Һәм вакыты да ие. Вакыты бик тә моның ничектер кирәк вакыт. Аннан соң без дөрес әйткәндә үзебездә һавада элеп торабыз бит. Элеп тора, бит кылтай булмаган. Әлбәттә, идарә рәискә биргән вакалат дәвам итәргә шушы зәхмәт аркасында бит бит. Һәм менә шушындый шартларда ничектер менә шушындый адымга бару, ул әлбәттә безнең теге халыкны бигрәк тә татар язучыларын дип әйтик инде бу чакта ничектер ул теге аларны тискәндереп җибәрде. Әлбәттә, алар инде үзләренең фикерләрен әйтә башладылар, шулай бит социаль телләрдә. Тискеннәр дә булды әлбәттә арасында. Нәрсәнедер, кемнедер каядыр керү, кермәү, нигә кушылу әйберләрен аны кырылтай гына хәл итә ала. Съезд җыела һәм язучылар тавыш биреп кенә хәл итә алалар. Әмма монда бер әйбер бар, әйме. Данил Хабибрахмановичны әзрәк кенә шундый хәлдә калдыралар. Мәскәүгә бит аңа бармак бирсәң, ул терсәктән үк изеп алырга тели. Һәм бу теге менә Газинур әфәнде әйткән әйбер собирание земель русских дип атала улаларда. Бу әйбер гадәттән генә булай гына килеп чыккан әйбер түгел дип саныйм мин. Әйтик, башкортлар, чуашлар, марилар бөтенсе инде кергәннәр, хәзер татарлар да керә. Әмма Татарстанның бер әйберсе бар. Татарстан бер кайчанда, Татарстанның менә мөфтиятләр дә, әйме, бөтен җирдә мөфтиятләр я Равил Гайнетдин астында, я Талгат Таҗетдин астында, әйме. Татарстанныкы аерым. Безнең язучылар берлеге нәкъ шулай калды һәм тора шул килеш, әйме? Һәм ул калырга тиеш дип уйлыйм мин моны. Әмма монда бер әйбер бар. Мин кайбер язучылар белән сөйләштем. Шулай очраштык, сөйләшкән вакытта булар әйтәләр: "Беләсезме, диләр, шундай, анда керсәк, диләр, менә анда ял йортлары, Переделкинлар бар, Коктебельләр бар, тегесе бар, бунысы бар. Без ди шунда барачакбыз, диләр. Юк, җәмәгать. Бездә Татарстандагы шикелле яки Башкортстандагы шикелле финанслау язучылар берлеген аларда юк. Аларга нәрсә өчен кирәк бүгенге көндә менә шушы бөтенесен җыю? Аларга Россия дәүләте тарафыннан финанслану өчен кирәк. Россиядә бүген төп ике язучылар берлеге, ул теге Союз писателей России и Союз российских писателей дигән ике шундый оешмалар бар. Һәм булар икесе тартыша, дәүләт финансированиесенә кайсы керәсе килә? Кем үз астына бөтен ниләрне региональ язучылар берлекләрен җыеп шуны туплый ала? Шуңа дәүләттән финанслау була. Федераль үзәк бүген берсендә финансламый. Һәм әле бит монда шулай ук алар параллель рәвештә яши иде дип язалар. Әле инде хәл ителгән мәсьәлә кебек. Ленар әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Менә Татарстан язучылар берлеге бар, монда Искәндәр әфәнде әйткәнчә Россиядә берничә шулай ук берлек бар. Менә аларның эшчәнлеген нәрсәсе белән аерыла алар? Татарстанныкын чыннан да бәйсез һәм аерым ниндидер бер берлек һәм аерым бер дәүләт дип әйтеп буламаны. Менә аларның вакаләтләре нинди бу очракта? Бу очракта инде төптәнрәк башласак, менә безнең язучыларыбызның күбесе заманда СССР язучылар берлегенә кабул ителгәннәр һәм анда исәпләнгәннәр. Ләкин аннан гына безнең язучылар берлеге юкка чыкмаган. Ләкин шуңа да карамастан, менә шу 90-нчы елларда мөстәкыйльлек яулаган бит инде. Һәм инде менә шу мөстәкыйльлекне яулагач инде без аны сакларга тиешбез. Дип әйтәсем килә инде. Чөнки югалту бик җиңел, әмма ләкин яңадан оештыру әлбәттә бик кыен булачак. Шуңа мин инде бу очракта инде әлбәттә менә әйттеләр бит инде язучылар хәл итәчәк дип, съезд хәл итәчәк дип. Шуңа бу очракта язучылар үзләре караячак инде. Әмма ләкин мине борчый менә бер нәрсә, менә инде ел башыннан бирле язучыларга карата һөҗүм бара. Ул инде Данил абыйга гына карата дип әйтмәйм инде, мин язучылар берлегенә карата һөҗүм бара. Менә шу әйберне туктатырга иде. Ул инде юк кына әйберләрдән юк кына әйберләрне тотып алып, һәм инде бу әйберләрне күпертеп күрсәтү әлбәттә инде халык өчен гаибәттер инде. Һәрвакыт съезд алдына шулай була. Юк, алай булмый. Съезд якынлаша. Әгәр дә кемгә дә булса, язучылар берлеге рәисе бүгенге көндәгесе ошамый икән, теге үз фикерең булса, нәрсәдер әйтерлек мөмкинлегең булса, әзрәк баш бирмәсәң, син һәр вакытта да ошамыйсың. Димәк, моны алмаштырырга, теге баш ибрәк тора торганга, бик телшән булмаганны алмаштырырга кирәк. Бүгенге көндә Татарстан язучылар берлеге Мәдәният министрлыгы аша финанслана. Ул безнең бюджетта бюджет язучылар берлегенең бюджеты Мәдәният министрлыгы бюджеты аша уза. Әлбәттә, анда күндәмрәк кешенең булуы шарт, әйеме? Әмма бу
очракта әзрәк кенә минем аңлавымча аңлашылып бетми, әзрәк кенә аңлашылмаучанлыклар бар. Шул сәбәпле күндәмрәк кешене куерга теләү. Ни өчен дигәндә, бүгенге көндә төп маншучы дип әйтик инде язучылар берлеген, ул үзе язучы булмаган кеше, әллә ни журналист та булмаган кеше, әмма Мәдәният министрлыгының якын тирәсендә йөргән кеше. Шуңа күрә мин аны җитди кабул итмим. Әлбәттә, ул кыйнауны туктатыгыз, туктатмагыз дигән матбугатның үз фикере бар икән, бар. Теге ничек дип әйтим, эт эрер, бүре йөрер ди. Бу очракта да әншек эреп торсын, без язып торабыз, язучылар язып торсын. Сезнең җилкәгезгә дә бундай авыр йөк төште, һәм сез моны сизгәнсездер инде соңгы арада. Бигрәк тә менә бу яңалык чыкканнан соң да әле мөгаен шалтыратулар еш булгандыр. Һәм монда менә бундай зур сүзләр белән әйтү, шул ук менә Ленар әфәнде дә менә ниндер югалту дигән әйбер, моңа кадәр булган нәрсәдер, шул ук монда бәйсезлек дип әйтмим, ә менә Татарстанның үзенчәлекле мөстәкыйльлеген югалту дигән төшенчәләргә ничек карыйсыз сез? Монда берни дә мөстәкыйльлек югалмый. Монда язучылар берлеге нинди устав белән эшләсә, шул ук үзенең уставы, үзенең законы белән эшли. Моны менә бүтән җирдән кергән оешмаларда шул ук уставлар белән эшлиләр. Моның нәрсәсе файдалы? Бу ассоциацияның төзелүенең, чөнки татар язучысы аралашырга тиеш. Ул Россия язучылары белән аралашырга тиеш. Ул ниндидер шартлар белән, шартламалар белән ниндидер уртак проектлар төзепме. Шуңа күрә дә алар Пушкин көннәрендә дә булырга тиеш. Алар Есенин көннәрендә дә булырга тиеш. Анда шул ук башкорт язучысы да килә. Шул ук вакытта анда әйтик Мари язучысы да килә, Чуваш язучысы да килә. Россиягә караган язучылар, шул ук Дагестан язучысы да килә. Менә шушында аралашу җитмей. Менә безнең, менә минем кулымда устав. Менә мин бөтен әйберне уставтан чыгып эшлим. Менә шушында 3 кенә пункт бар. Рәхим итеп укыгыз әле. Уставтагы сүзләрне без нәкъ менә рекламадан соң укырбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру. Без бүген Татарстан язучылар берлегенең Россиягә кушылуы турындагы сүзләр турында фикер алышабыз. Һәм рекламага киткәнче Данил әфәнде миңа уставның 3 пунктын укырга кушкан иде. Менә Татарстан һәм Россия Федерациясенең рухи һәм иҗтимагый сәяси тормышында актив катнашу, Татарстан һәм Россия Федерация халыкларының рухи мирасына сакчыл мөнәсәбәт, башлап язучы әдәбиятчыларга, берлек әгъзалары, ветераннарга һәрьяклап ярдәм итү һәм варислары хукукларын кайгырту дигән. Икенчесе, берлекнең Татарстан һәм башка республикаларның иҗат оешмалары белән хезмәттәшлеген ныгыту, халыкара язучылар оешмалары белән элемтәләр, чит ил мәдәният эшлекләре белән шәхси багланышлар урнаштыру дигән һәм берлек әгъзаларының үзара хәбәрләшү системасын яхшырту. Социаль әһәмиятле әсәрләргә дәүләт заказы оештыруда һәм республиканың периодик әдәби басмаларының еллык планнарын раслауда катнашу дигән. Өченчесе, Россия Федерациясендә җирле, региональ һәм региональ ара дәрәҗәдәге җәмәгать һәм башка оешмалар белән, шулай ук чит ил оешмалары белән тәҗрибә уртаклашу максатыннан әдәби әсәрләр язуның практик тәҗрибәсеннән файдалану өчен партнерлык, иптәшлек мөнәсәбәтләре урнаштыру дигән. Әйе, аңлашыла. Менә ул уставта каралган, әйеме, бу әйберне без килешү тезмичедә эшли алабыз. Кем кымашаулый, аларга безне чакырырга, безгә аларны чакырырга бүгенге көндә, әйеме. Ул уставта да каралган, андый мөмкинчелек бар, кирәк вакытта чакырыла да, бездә бик күп чаралар, Татарстан язучылар берлегенең чаралары бик күп, шул исәптән халыкара чаралар да бар, әйеме. Мин Туфан абыйга бер тапкыр әйткәнем бар. Туфан абый, мин әйтәм, Таисны бит инде оештырган вакытта, РАО бар бит инде, нәрсәгә Россия авторлык оешмасы бар, нәрсәгә Татарстан интеллектуаль милек агентлыгы ашарга дигәч, асырыбыз дигәч, ул әйтте, бу безнең суверенлыгыбызның кичкенә генә булса да бер өлеше. Шуңа күрә аны сакларга кирәк диде. Мин әйтәм, бусы да безнең теге калган бәйсезлегебезнең кичкенә генә бер өлеше. Аны сакларга кирәк. Без булай да алар белән сөйләшүне рәис белән рәис арасында, менә Данил Хабиррахманович бара, андагы Иванов белән утырып сөйләшә. Алар конкрет мәсьәләдә килешәләр дә, шуны белән бетте. Әйе, бетте, шул җитте. Шуңа күрә мин моңа ниндидер канат аслары дигән сүз. Федераль ярдәм һәм финанслау бар микән ул шул мәгънәсендә? Аларны да бит хәле әллә ни мактанырлык түгел дигән сүзләр бар. Алмаз, минем дөрес әйткәндә, безнең иҗат берлекләре турында канун, федераль канун, инде ул бик озак еллардан бирле сукны астында ята, кабул ителми. Шуңа күрә иҗат
bölüklerinin halleri özünüz biləsiz. Hem bir de biz indi 30 yıl boyu yaşayız. Müstakil bulup. Üç günümüzde özümüz köy demesen indi. Şulay biz indi. Hem mene şu tanış kına 30 yıl yaşap yatkan günlerinin birinde mene şuşunday şoranın buluğu, şu mevlekenin kelip çıkığı, o elbette dürüst etkinde yaşı soqqanday buldu indi o yaz gününe beyt. Şundan da. Hamada bir de başka ülkelerde var. İskender Efendi, gafaytınız bir gene minut. Çünkü bunda siz aytdınız şuluk din ara münasebetlerde de başka ülkelerde de emine tiyatr ülkesinde mesela nişi hal etkenler iken Eltani İlalova sözlerini tınlığanlar devam ettiririz. 90'lı yıllar kildi. Şul yıllarda bir yemsiz bir nerse kilip çıktı. Marcel Slimjanov'a Büyük Marcel, dahi Marcel Slimjanov'a yapıştılar, yapışa başladılar. İmiş, ol Zangarşar'ını dürüst koymay, Karim Tinçür'ünü dürüst koymay, ol nige Tataristan'ın tiyatr ahılları Rusya'da kaldı. Ondan da başka, ondan da neyrak kıtışkışırak aybir, Marcel Slimjanov'un tiyatrına, Kamal tiyatrına, tamaşaşını kırtırga kirekmey. Tiyatrga kırtması için tiyatrının eşik yanında turabız, ham kırtmayacak biz degen aybirler kışkırıp yerdiler. Bir neçe vaqtdan soň Sovetskiy kultura gazetine bek zor makale yazıp çıktı ol. Şunda ol bek katı etip aytdı, karşı çıkan kişilerge bek katı sözler aytıp çıktı. Anlatıp, nesege kirek bizning tiyatr ahillerinin Rusya'nın tiyatr ahilleriga çıkmağı. Bunda da nedir paralel ülkelerge bular mı İskender Efendi? Hala bu bütünlüğü başka mesele mi? Bu ben tege zakondan başlayayım әле. Ул zakonның 30 yıl suknu astında yatuğı aybetrek. Çünkü ул finanslauны bitirip ictimai uyuşmalarga dәүләти finanslauны bitirgen mümkün. Bugünkü günde biz әле dәүләти funksiyalar үтәүче uyuşmalar, ayımı yazışlar birlikleri neler. Әміне min ул tiyatr әһелләре birligi meselesinde әйтәм. Biz bugün qaragız, ayımı Tataristanга гына караган Tataristan yazışlar birligi nindi şartlarda yaşayı bizden binaga kirip qaragız. Tataristan'a gına qaragan kompozitorlar birligine kirip qaragız. Ул nindi şartlar anda tudurulgan ayımı. Hem siz kirip qaragız tiyatr ahilleri birligine. Çünkü anda benim özümün bir kızım yeri, anda tiyatr stüdyo var. Onlar aybet işler, söz de yok. Ama anda biznikiler remontta yasap, siplep, motorlap da bire almıyorlar. Çünkü ul bizniki tugel, Tataristan'niki tugel. Eğer de biz Rusya sastafına kirsek, bizni bulay da finanslaudan düşürüp kaldırıga tilevşiler, yazışılar birligin kuup taratırga kerek deyüşiler var. Biz bugün bütünley bir nersesiz kalırga mümkün. Biz eğer de siz federalliken, siz şunda bulağız, yani şundan biriginiz degen eybir bulaşak bulurga mümkün. Şuna göre biz bir koya da barırga kirek mi deyip oyluyum. Dilişem iken Aziz Efendi. Ressamlar bölgege, tiyatr işlikleri bölgege, kompozitler bölgege. Ettiler, mine nişepsizgine oyarım alabilir başı da çıkmadılar da şunda yaşap etalar, evet. Rusya bölüklerinde, sastafında. Anın bir hikmeti var, bilesiniz. Yani hikmet şunda ki, mine kalsa ressamlar da, kompozitorlar da, onlar dörsen etkende ona tilin bik gireceksin miydi? Onlar tilge hücum başlansa da, başlanmasa da, onların reaksiyesini biz dörsen etkende bilmiyoruz da. Onlar tilsiz de bik yoksa yaşayalar, icat edip ressamlar tilgecek mi? Kompozitörler Türkiye bir de senetkende çünkü biz gülmen ona tilini bilmegen ki yazarlarının da tekstlarına söz yazanlarını da biliriz. Hikmet anlatıyor, teknikine bilsen işte bu. Mene bizning yazışının olayında bağırında ona tili til her vakitte de onun iktibar üzerinde ulanın her vakitte de canında onun işin yaşı şu tilini yaşatan deyip icat ite. Mene şunday melekeler bulganda, Allah in bir çıratta, Allah şöyle soğuda bile niye Allah diye, Ulmeskavler diye, Tatar tilin kiskeye koyganda, kiskeye koyganda, nik bir sözle endeşmediler. Allah bir taraf buldular. Mene Allah bu sözlerden mi kalsa bir soru haklı yata. Çünkü bizim tüp
кылабыз да, безнең төп иманыбыз да без ана телебез. Шуңа күрә иң кискен, иң авыр кабул иткән бу мине, менә бу кушларга маташуны, нәкъ менә язучылар булу бик табигый. Шуңа күрә берлекләр, иҗади берлекләр арасында элегелектән иң зурысы, иң көчлесе булып саналды язучылар берлеге. Иң кызыгы шунда, Татарстан язучылар берлеге бөтен Россиядә иң зур берлек бүгенге көндә. Миңа шунысы бигрәк Татарстан язучылар берлеген, Россия язучылар берлеге чынлап та зур итеп күрә, һәм шул ук вакытта көчле оешма язучыларның шул ук вакытта составы белән дә, үткәне белән дә, бүгенгесе белән дә алар безне чынлап та зур итеп күрәләр. Ул бер караганда дөрес тә, Россия буенча Татарстан язучылары берлеге 3нче урында тора, Санкт-Петербургтан кала. Монда нәрсә бар? Бүтән ниләреңне, дөньяңны биреп, алар составына керүдә түгел егетләр. Монда аралашу дигән әйбер. Мин килешәм барыгыз белән дә. Шуңа күрә дә мин бер нинди дә анда барып, бер нинди дә теге документка кул куеп кайткан кеше түгел. Мин хәбәрче, мин бардым, мин җитәкче булачак. Аларны тыңладым, мин аны монда алып кайттым. Һәм мин аны язучыларыма җиткерәчәкмен. Монда йөрәкне тырмаган әйбер татар язучысын дөньяга чыгару. Аны шушы яссылыкта Татарстан җирлегендәге эшләтү түгел. Ул шул Дагестанда оештырылган чарада да катнашырга тиеш. Бу аларның Мәскәүнең тәкъдиме булдымы, әллә безнең тәкъдиме бу? Ул менә шушы ассоциация шуның өчен төзелә ул. Шуның өчен төзелә. Менә алар Дагестанда үткәрде, алар Есенин көннәре үткәрде, алар быел Толстой еллары көннәре үткәрде. Анда бөтен республикадан язучылар катнашты, Татарстан язучылары һәрвакыт читтә калып бара. Татарстан язучылары Россия күләмендә үзләренең төсен югалтып баралар. Менә бу аларны анда катнаштырырга кирәк. Син анда булмагач, син аның алар белән теләктәштә булмагач, алар белән ниндидер синең иштырган әйберләре юк икән, читтә каласың. Хәзер Ленарга да сүз бирик әле. Ленар, менә чыннан да бу катнаштыру дип әйтәбез. Безгә кирәкме шул ук, мәсәлән, Есенин, Пушкин, Толстойлар да катнашкан. Безгә нәрсә бирәчәк ул? Безнең бит үзебезнең дә танылган шул ук дипләребез байтак, авторларыбыз дип әйтик. Бәлки безгә үзебезнекенә басым ясарга кирәкмиме бу очракта? Ничек уйлыйсыз? Язучылар инде мен алып караганда татарда бит ул инде вакуумда яши алмый. Без инде мөмкин булганча хезмәттәшлек итәргә тиешбез теге. Мин әйтмим теге Россиядә гына хезмәттәшлек итү турында теге дөнья күләменә инде аяк басарга кирәк инде безгә. Шуңа теге дөнья бит инде шулай һәрвакыт үзгәрә, үсә. Шуңа теге статик халәттә тормый, шуңа инде безгә хезмәттәшлек итү кирәк. Әмма ләкин бу очракта инде үзебезнең берлекнең мөстәкыйльлеген дә саклап калу кирәк. Сез ничек көтәсез бу очракта? Монда мәкалдәге кебек бүреләр дә тук булсын өчен, сарыклар да исән булсын өчен. Нәрсә булырга тиеш? Дус булырга тиешбез, әмма ләкин айрым торырга тиешбез инде. Дуслык турында килешү төзәргә кирәк, чөнки Ленар дөрес әйтә. Бүгенге көндә без вакуумда гына яши алмыйбыз, чыгарга тиеш, әйеме? Бөтен җиргә дә. Булай гына безне чакыру, анда нәрсә каралмаганмы булай гына? Юк, аның өчен нәкъ менә ассоциациягә керергә кирәк. Шуңа күрә бу әйбер булырга тиеш түгел, бары тик партнерлык килешүе генә төзелергә тиеш һәм шулай эшләргә мөмкин. Гайнур әфәнде, нәтиҗә ясап әйтсәк, язучылар берлегенең менә киләчәк язмышын хәл итүдә сезнеңчә нәрсә таянытасы булырга тиеш? Бу очракта безгә ниндидер авадашлык хезмәте кирәкмәде. Шуннан да без һәр халык белән аңлаша алабыз. Әйбит, җыеп торабыз, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә дә без хәтта җир читенә барып кайттык күптән түгел, Якутиягә. Анда бер нинди дә авадашлыклар кирәк түгел иде, әйбит. Сәфәрләр дәвам итә, авадашабыз. Әмма ләкин Мәскәүдәге бишләгән, алтылаган язучылар берлегегә, әйбит, ул безнең авадашлы була аламы икән? Чөнки алар һәммәсе дә юрган үзләренә тарталар. Һәм миңа калса, аларның кайсы көчле, кайсы иң оптималь һәм кайсысы аның иң ничек дип әйтим инде, иң реаль хакимияткә ия, без хәтта белмибез дә. Мәсәлән, үзем белмим. Һәм белмәүем белән бәлки. Газинур, алар барысы да бер статуста, дөрес әйтәсез.
шулык менә мин башта әйткән сүзне кабатлап әйтәм. Алар барысы да шулык җәмәгать оешмасы һәм аларның һәрберсе дә үз уставы, үзенең шулык бер статустагы. Данил әфәнде, бу очракта менә сезнең өчен идеаль шишелеш нинди булачак, кыскача гына әйтсәк? Дөресен генә әйткәндә, идеаль шишелеш монда ул якны язучылар, безнең язучылар тыңлап карарга тиеш. Һәм үзләренең фикерләрен тормышка ашырырга тиеш. Алар ничек тели, съезд, корылтай ничек тели, шулай булырга тиеш. Димәк, безнең язучылар берлегенең киләчәге нинди булыр, без моны әлегә төгәл генә әйтә алмыйбыз. Иң мөһиме, иҗат итүчеләр һәм милләтебез зур зыян кичермәсен иде. Исәнлектә күрешергә язсын.